Huğuştağılar imin amanlığına yürühündər indi Xudayım. Әйтмейді бұл хуғыш дегендері. Бигірек odaqqa hudıldı. Ağıldan gına көк meyrat gitti. Kızlar, күпме кеше үлді, хәләк булды. Кисә бына күрше юлы авылы мин Закираға ире Мини Әхмәттән қара қағып килгән тиләр. Yanına gitkeydi bit. Aldan buraya birip kaldırgan idilerdi. Бахыр Закира, алты балаһыма ни эшләйди ул хәзер? Бәләкәсенә бер-ике ни эшләр? İyiliğine төшүп барганыбызды бөтәбез дә күрәбез инде. İdris авылына гына киткәндәре яртына кара калып килгән яртына. Хуғыш өстенә бәлә булып, үзебез дә әлкәле август айында һыу ташты бит. Әйтмәләйме, 10 көн буена өз буалар, Муратовка, Шалупов, әлкә буалары ярылып, ташып, халыктың карап торган бәрәңгең генә түгел, хатта мактуардарында агылып китте. Әлем булган. Һаудың яхшы ягы, насар ягы бар икән. Эй кызлар, әйдәгез әле киләсәккә юрап алайык, теләктәр теләйек. Әйтмәгез дә инде, һыудың изгелектең башы, имтом әйбере, яшь ясыганагы, табыну әйбере дип тә беләбез. Кызлар, беләһегезме? Һыу алганда һыу ягын куркытмас өсөн унда көмеш тәккә һалырга кирәк. Уны гына беләбез. Бездә берәй кеше авырып та тазаланмаса, уны я санага, я арбага, я һубай килеш агып яткан елга аша сыгаралар. Шул сакта һәү кешенең авырган кешенең зәхмәтен үзенә ала диләр. Үзе менән агылып әп китә. Менә шул һыу ашыру дип атала инде. Бына һаурап урган кешеләрдә һауга карап утырганнар, авыру һау белән үтеп китә икән. Әйеме? Кызлар, әйдәгез иртәгә тан һавылым белән һауга барып чишмәгә. Юрау юш килә тиләр. Юк, мин куркам. Онда бит барганда ала, кайтканда ала, хатта юраганда ала өйләшергә ярамый. Нимәнән куркаң? Без бит өсәүләп барабыз. Бәләкәй чишмәгә генә барып киләйек. Барып чишмә инде анда яракка йөрергә. Ул эшмә баргас, авылга барып әйтәбез дә юрайбыз. Һөйләштек. Иртәгә таң һылыу менән бер-беребезне көтөп кенә, көйәнтәләп, һауга барыбыз. Һөйләштек ярай, әйдә, Осрашмабыз. Минекенең аягына марле уралганга күренә. Яралангандыр инде бахыркайын. Менә Бахыр Калимулланың башына марле уралган. Исән һаугына котылһа ярар ине. Ике улыннан да хат яфәт юк. Ни эшләргә? Заһировны алып китәргә уйлайлар бит. 17 һәлак булмаган әле. Хәмәрә, кәләш алып китһен, хаты эшендә тапшырып китә. Без дә шулай дип уйлагайнык. Юнуста килен алырга. Бик дөрес, кәрәк. Әхирәттә, ысынлап та хәләл-ифәттәребез бик яхшы күренәләр. Безнең юрауларыбыз юш килен өчен әйдәгез ошо бисмиллаллы һауды алакка сәясәгә апарайык. Әйдә, апарайык.
Allah'a birinin tane çıkanlar asılanların. Bir yerden sonra ol işmege barıp Yorap'ta kili oturarım. Şundan hüyendere gibi kurdunuz mu? Komentara gibi basıldı mı? İyi batıldı. Minik inden havayken. Allah'a şükür. O şuna satanlağanga okşagan. Yaralanma. Ey kızlar. Miniki ginenelik bulay hal tügüleri. Başına marga uğralan kılık. İfen havağına yürüp kaytın indi. Öz balan da, irin de hoğuşta bit. Yapayağına durup kala kurma. Şayetine kalmaz. Aytırgın, oturup durun. Ben üstel ederdeyim. Öyle kızlar yana balaya var. Ey kumat boşak et. Bizden evet terbiye kurmagan da kurdular indi.